Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үз әнисен 6 яшьтә югалтты. 6 яшьтә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әнисез калды. Әнисе Мәдинәдән Мәккәгә килгән җирдә вафат булды. Һәм шунда аның кабере булды. 50 елдан артык вакыт узгач, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва Мәккәдән Мәдинәгә килгәндә шул кабер янында туктый. Кабер янында туктап, елый башлый. Аның янында булган сахабәләр аңламыйча, ул җылагач, үзләре дә елый башладылар. Үзе олы яшьтә бит инде Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва анага карамастан, әнисе янына килеп, кабер янына килеп, искә алгач, елый башлады. Шуңа күрә без әгәр дә үзебезнең ситуациягә карасак, кардәшләрем, кемдәдер әни әти исән, кемдәдер вафат. Һәм монда ике хәл, ике юл бар. Әгәр дә әни әтиң исән икән, Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Ва бил валидайни ихсана". Әни әтигә карата игелек кыл, изгелек кыл. Ни рәвештә? Нинди рәвештә? Нинди сыйфатта? Аллаһ субхану ва тааля күргән шикелле, яисә Аллаһ Тәгалә сине күрә, күрә дигән хис белән. Шул хис белән әни әтигә карата изгелек кыл. Һәм вакулу каулан карима ди Аллаһ Тәгалә. Һәм аларга карата ди юмарт сүз әйт. Без кайбер чакларда бик шундый нык каты булабыз. Гомар бин Хаттаб шикелле буласы килә безнең. Шуңа күрә монда каты җавап бирәбез, тегендә каты җавап бирәбез. Шундый рәвештә йөрибез. Ә нияте белән алай түгел. Ә нияте карата йомшак, матур сүз әйтергә кирәк. Үзебезне өйрәтергә кирәк. Ни өчен? Чөнки әни әти олы яшьтә күбрәк сүз белән ярата, йомшаклык белән ярата. Һәм менә әни әти ул безгә җәннәткә керүгә бер фурсат, бер ишек дип әйтик. Шуңа күрә аның белән файдаланырга кирәк. Бер яктан без аларны яратабыз, икенче яктан аларны Аллаһ ризалыгы өчен яратырга кирәк. Бер вакытта мәчеттә шундый хәл булган иде. Бер җегет җылап утыра, күңелсез утыра. Һәм шул вакытта бер кардәшебез әйтә, сорау бирә. Бу монда Казанда булган хәл. Син ни өчен җылыйсың ди. Теге әйтә, мин үзем урыс ди. Ислам динен кабул иттем ди, мусульман. Әним үлем хәлендә ята, ислам динен кабул итмәде ди. Теге имам әйтә, соң ди, нишләп син, син монда утырасың? Бар тегендә ди, һәм әниңнән сора, ислам динен кабул итсен, һәм диннән мусульман булып китсен ди. Шул тыңлап җегет китте. Бер ике-өч көн узганнан соң ди, теге килде, шундый шат ди. Нәрсә булды ди? Әни бит әйтте ди, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ кәлимәсен. Һәм шул кәлимәне әйтеп, дине э, бу дөньядан китте ди. Шуңа күрә бер яктан без әни әтиебезне яратабыз, икенче яктан аларны Аллаһ ризалыгы өчен яратырга кирәк. Әгәр дә намазлы түгел икән, әгәр дә Аллаһны танымыйлар икән, әгәр дә белемнәре юк икән, шул рәвештә йомшаклык белән, матур сүзләр белән эшләргә кирәк. Хикмәт белән. Кайбер чакта үзебезне күрсәтеп, аларга ярдәм итеп изгелектә, үзебезнең үзгәрүшебезне күрсәтеп, без яхшы якка үзгәрдек, намаз укый башлагач дип, алар безне тыңлый башласыннар өчен. Һәм тыңлый башласа, шул вакытта инде без аңлата алабыз. Чөнки кайбер чакта без каты, тупас хәлдә бәреләбез аларга, ай, укымасагыз, укымагыз дип, яисә ай, алар аңламыйлар дип, алай нитергә ярамый, чөнки, кардәшләрем, өметсез шайтан. Мусульман кешеләрнең өметне өзәргә хаклары юк. Чөнки безнең белән Аллаһ субхану ва тааля үзе. Шуңа күрә әгәр дә намаз укымыйлар, әгәр дә Аллаһны танымыйлар, әкренләп, хикмәт белән дингә чакыр. Я үзең булдыра алмыйсың, берәр имамны чакыр мәҗлескә. Болай тегеләй хыялланып, төрле яхшы хыял белән уйлап, фикерләп, аларны дингә тарт. Менә шул хакыйкый Аллаһ ризалыгы өчен мәхәббәт була. Чөнки әгәр дә син хакыйкый рәвештә әни-әтиңне яратасың икән, син бит аларга бу дөньяда бәхет телисең. Син бит аларга менә бу дөньяда исән-сау булуын телисең. Соң теге дөньяда, ахирәттә бит алар, Алла сакласын, имансыз булып китсәләр, җәһәннәмдә булалар. Шуңа күрә мәхәббәт шул рәвештә чыгарга тиеш, кардәшләрем. Хәтта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм ни өчен ул елады? Чөнки әнисе пәйгамбәр булуга карамастан, ул бит мусульман булмады. Шуның өчен Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм елады. Чөнки сорарга да ярамый. Зиярат итергә генә ярый факат. Бер нәрсә үзгәртеп булмый. Чөнки әгәр дә кеше бу дөньядан имансыз булып китте икән, ул мәңге булачак. Менә моны без аңлап бетерә алмыйбыз. Безнең аңыбызда мәңге дигән нәрсә юк. Без аңлап бетермибез. Чөнки без аның белән яшәмәдек мәңгелек белән. Без аңламыйбыз бу дөньяда, чөнки бер хата кыласың, ул хатаны үзгәртеп була, гафу сорап була. Менә шундый мәгълүмат бездә бар. Әмма ләкин бу дөньядан киттең һәм кире кайту юк, бер нәрсә үзгәртеп булмый дигән бездә. Андый белем бездә юк. Без аны аңлап бетерә алмыйбыз. Ә менә шуны аңларга, фикерләргә кирәк. Бу дөньядан киттең икән, кире кайтып булмый. Әгәр дә мусульман булып киттең икән, ярый гөнаһлы булсын. Гөнаһлары өчен җанасың да, газапланасың да, ал әгәр дә Аллаһ Тәгалә гафу итмәсә, ахырда җәннәткә керәсең. Ләкин әгәр дә имансыз булып киттең икән, әниң, әтиең, кардәшең, абыең, энең булсынмы, хатының булсынмы, Алла сакласын, урының мәңге җәһәннәмдә булачак. Менә бу бик куркыныч хәл, кардәшләрем. Уйлап карасаң. Ул бит тегендә кайдыр еракта түгел. Ул төрле моментта була ала. Менә бүген исән вроде, кич белән вафат була алабыз. Белмибез. Һәм бу бик серьез нәрсә, кардәшләрем. Без кайбер чакта да фикерлибез. Шундый сүзләр әйтәбез. Менә бу серьезный кеше, бу серьезный мәсьәлә. Ә ул карасаң, ул мәсьәлә акчага терәлгән. Яисә эш урынына терәлгән, яисә там машина бәрелгән микән анда, яисә тагын менә шундый мәшәкатьләр. Без аны шундый гади генә түгел, бик серьезный мәсьәлә дип карыйбыз. Ә бит хакыйкый рәвештә аякларың, кулларың синдә исән, Аллаһка шөкер. Ну и что анда бераз акчаң юк икән, Аллаһ Тәгалә башка урыннан бирергә мөмкин. Ну и что, менә бу эшеңдә булмады, башка эшкә керә мөмкин, үзгәртергә мөмкин. Саулык, сәламәтлек бар, иманың бар, Аллаһ Тәгалә сине күрә. Бу дөньяда була. Бу каты серьез мәсьәлә түгел. Ә менә дә мәңге, менә бу башка инде. Менә уйлап карагыз. Бөтенебез сауна яратабыз. Саунага керәбез дә рәхәтләнеп утырабыз. Аннары чыгып, я бассейнга, я душка, я теге чиләк белән коенабыз, рәхәт. Ә менә шул секундта уйлап кара әле. Әгәр дә син саунага кереп, бүтән чыга алмасаң. Менә шунда яптылар сине. Бернинди су юк. Анда факат менә 50-60 градуста булсын ди. Ну, 70 булсын ди. Суга беренче чыга алмыйсың, бассейнга чыга алмыйсың, ишекләр бикләнгән. Менә бу хакыйкый проблема булачак инде. Анда мәңгелек җәһәннәмдә. Уты җәһәннәмдә 70 мәртәбә көчлерәк. Ярый булсын. Ә бит икенче яктан, әгәр дә җәһәннәмгә керсәң, җәннәткә кермисең дигән сүз бит инде. Ә җәннәттә шундый ләззәтләр булачак. Үзебезгә карата гаделсез булырга кирәк түгел. Ә ниятигә карата гаделле булырга кирәк шулай ук. Әгәр дә аларны яратасың, хакыйкый мәхәббәт белән ярат. Аллаһ ризалыгы өчен. Матур сүзләр белән, йомшаклык белән. Бер көндә үк түгел бәлки, бәлки бераз вакыт узар. Ләкин йомшаклык белән, матур сүзләр белән аларны динебезгә чакырыйк. Аларга изгелек кылыйк. Алар безгә сәбәп булып торсын җәннәткә керергә. Әгәр дә әни-әтиң вафат икән, монда да без аларны хөрмәтли алабыз. Чөнки бер вакытны Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейһи янына бер сахаба килде дә сорау бирде. Әнием әтием вафат. Берәр ничек булса да хөрмәтли аламмы дигәч, хакларын үти аламмы дигәч, булдыра аласың диде. Дүрт рәвештә. Аларга биргән вәгъдәне үтәсәң. Әгәр дә ул вәгъдәдә гөнаһ булмаса һәм туганлыкны өзү булмаса. Алар өчен дога кылсан, икенче. Аларның туганнары белән элемтәне өзмәсәң һәм алар иптәшләре белән элемтәне өзмәсәң. Һәм дини кануннардан карасак, хәдисләрдән, аятлардан карасак, галимнәрнең сүзләрен карасак, шулай ук аларның исемнәреннән изгелек кылсан, матди изгелек, хаҗ кылсан, гумра кылсан, берен суйсан, бер гаиләгә булышсан, ашатсан алар исеменнән, шулай ук аларга савап булып бара, иншаллаһ. Шуңа күрә, кардәшләрем, әйдәгез онытмыйк. Исәнме әни әтибез, вафатмы, без барыбер алар белән изгелек кыла алабыз. Чөнки безнең асыл максатыбыз Ва ма халактул җинна вал инса лиябудун. Адәм баласы һәм җиннәр бер нәрсә өчен яратылмаган, иллә мәгәр гыйбадәт өчен. Һәм әни әтигә карата матур сүз, яхшы сүз, изгелек, игелек, хакыйкый мәхәббәт, аларның хакларын үтәү. Бу да гыйбадәт, кардәшләрем. Ә безнең бит максатыбыз бу дөньяда гыйбадәт булгач, гыйбадәт ул җәннәткә керүгә бер юл. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә аның турында онытмаска насыйп әйләсә иде. Аллаһ биргән форсат белән файдаланып, җәннәткә һәрберебезгә дә керергә Раббыбыз насыйп әйләсә иде. Субханaka Аллаһу ва бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.